Бүгін Қазан Кремлі территориясында зур бәйрәм гірли. Ул Ялқын журналының 100 яшьлеге һәм балаларны яклау көне уңайыннан оештырылган. Шундый матур бәйрәм ясаганнар. Беренчедән менә миңа ошады Кремльдә булуы. Чөнки бөтен әйбертеге перший зур площадка һәрбер кеше берсе белән аралашып, шулкадәр матур чара бәйрәм ясаганнар балалар өчен. Бәйрәм күрсәтергә балага килдем, күңеле күтәрсен дип килдек. Берәр нәрсә булса уйнарга, хәзер уенчык эзлибез аңа, имештирәм. 1 июнь бәйрәм, шуңа күрә уенчык сорый. Шәк белән мороженое ясый торган мастер-класста катнаштык. Бик ошады. Ошадымы, кызым? Бик ошады. Поклонникам журнала «Ялкын» огромные слова благодарности. Бик зур рахмат сезгә, спасибо.